Исәнмесез? Сагындыгызмы? Юксындыгызмы? Нихаят, узак еллардан соң сез яраткан шоу эфирга кире әйләнеп кайтты. Без яңа образ гына тудырып калмыйбыз. Тапшыруга килгән героиняларыбызның тормышларында үзгәртәбез. Бүгенге чыгарылышта Альмира Хачатрян. Мин Альмира дип йөрисең икән. Ого, Альмира диячәкләр. Эдуард, Кәрим, кирегез. Сәлам, Картани. Сәлам, нәнәй. Картатай, сәлам. Айны болытлар капласа, табарсың микән юлыны. Мин синең күзләрендә яшь күрәм хәтта. Эмоциональ эмоцияләр бу. Әйдәгез башлык инде. Әйдәгез башлык инде. Узак сөйләштек, башлыйбыз. Исәнмесез, минем исемем Гөлназ Сәфәрова, сез Яңа Гасыр телеканалында реалити шоу форматындагы Мин тапшыруын карыйсыз. Хәзерге вакытта без Казан аэропортының беренче терминалы янында. Без монда нәрсә эшлибез? Әлбәттә, героинябызны көтәбез. Хәзер сәгать 5, нәкъ ярты сәгатьтән ул Мәскәү-Казан рейсы белән кайтып җитәргә тиеш. Аның исеме Альмира, ул Оренбургтан Мәскәүгә очкан һәм хәзер Казанга очачак. Без аны каршы алырга тулысынча әзер. Әйдәгез каршы алабыз. Терминал 1А. Киттек. Һәрбер чыккан кешенең йөзенә текәлеп карыйбыз, һәрбер кешегә Альмира дигән язуны күрсәтәм, чөнки мин героиняның нинди икәнен белмим. Фотодан күрдем әлбәттә, ләкин фотода һәм реаль тормышта кеше бик нык аерылып торган икән. Шуңа күрә без игътибар белән, дүр күз белән героиняның чыкканын көтәбез. Альмира! Спасибо. Исәнмесез, Альмира. Такая высокая. Сәлам, привет. Дуслар, менә таныш булыгыз, безнең Альмира килеп җитте. Альмира, киттек? Киттек, каршы алдык сине. Киттек әйдә. Бүгенге героинябыз безгә Оренбургтан кадәр килде. Башта ул Мәскәүгә очты, Мәскәүдән Казанга. Үзгәрер өчен йөзләрчә километрлар киртә түгеллеген дәлилләде ул. Альмира безнең һаман тынычлана алмый, ул эмоцияләрдән. Каршы алыгыз, 4 бала әнисе Альмира Хачатрян. Бүген безнең героинябыз. Альмира безгә, безнең тапшыруга хатны инде тапшыру башланганнан бирле яза икән. Ул инде 2 тапкыр язып караган, без аны ниндидер сәбәпләр аркасында чакырмаганбыз. Һәм ул менә минем Инстаграмда теге безгә бер кеше кирәк дигән хәбәрне күргәннән соң тагын язган. Һәм без Альмираны чакырдык. Альмира, нәрсәгә шулай ыргыласың мин тапшыруына? Казанга килергә ул бер такой повод. Ага. Потом, попробовать. Үзгәргә бит инде ул тоже прикольный нәрсә. Әйе. Хатын-кыз үзгәргә тиеш. И поэтому шундай возможность булгач, аны надо воспользоваться. Сез игътибар иттегезме, безнең соңгы арада героиняларыбыз менә бер үзгәртми торган, име? Чәчләре искиткеч. Мин анда күрәм, чәч буялган, яртысы инде үскән үзеңнеке, име? Асты әле карарак булып тора. Юк. Юк, менә кара кебек. Нет, черный. Наверное, ут шаш. Буялмаганмы? Юк. Кашлар үзенеке, игътибар итегез. Кем үзенеке? Кеше үзенеке. Тырнаклар Ресницы үзенеке, свои. керфеге үзенеке. Бу безнең заманда сирәк очрый торган күренеш. Әле ноль косметики. Косметика юк Нет, битендә. вообще ничего нет. Нәрсәгә кагылып буламы да ничек үзгәртергә була, ләкин кеше Не, тапшыруга үзгәрәм дип килгән. Шуңа күрә экспериментларга әзерсез. Әзер. Бөтен якында әзер. Ә кием ягыннан килгәндә ниндидер проблемалар бармы, ниндидер комплекслар? Ну, юк, әле просто другой стиль. Мен әле укытучы булганда, в колледже укытканда, другой стиль иде. Әле инде уже в декрете, и шуңа күрә кроссовки, джинсы, очень часто. Шуңа күрә шулай.
Бұлай өкшәлі туфлилер де кигенсіңдір енді, ме? Оқытқанда. Bayramlarda gene. Kinde yok. Өкшәлі туфлилерге қаршысың. Өкшәлі туфлилер қалар қатын қыздың біріншіден ұзын айтта. Екіншіден ол тіз тұта башлай өзін, еме гәудесін тіз тұта башлай. Һәм барыбір де өкшәлі туфли қатын қызға нендедір күш береді деп ойлаймын. Бұл теге агрессиврақ тұта башлай өзін. Шынды өзін екінші түрлі тұта башлай. Әгер де өкшә киіп бермеген болсаңыз, киіп қарағыз, менің сөздерімнің дұрыслығына инанырсыз. Альмира, аманда жібергенде кім ұзатып қалды? Qarşı келушілер болмады ма ғаиләдә? Қайбір вақытта героинялар келер. Кімді білмей, анда иремгіна біле, ито мен аңардан рұқсат салдым да. Шылай, одобрили майтан барыға, бар. Я говорю, мен жым с Москвы, Оренбургдан Оренбургға қайта алмайым, сразу кетем. Я говорю, мен келіп аласың, жоқ, уақытым жоқ айтты. Потом я говорю, бла-бла приеду. Таксида. Аннары уже... Жеңіл кіші. А потом хорадым да, говорю, онда в программе кто-то должен встречать, я сен кебек болмайым. Менің бит ирім бар, мен ирім келіп алмай, ме? Я говорю, сен Қазанға келерге, келіп аларға тиіш, келіп ала, бітін ішін ташлап. ТНВ каналы алар үшін очень много значит. Вот, поэтому. Шуны біліп, мен шуға кіре келдім. Болды сенде қара шақлар, сен асықлана да. шақлар. Һәм ең мөһиме нәтижесі яхшы булсын, әйме? Сен шат, қанағат. Юк, бүтін кішіге ашап болмай. Үзіме ашасың. Ең мөһиме үзіңе ашасың. Ең мөһиме Кәримге ашасың. Үйдегі 3 балаға ашасың даған, әйме? Иреңе ашасың. Кәрим, менә әнең тапшыруға келді, әйме? Хәзер biz аны шәшен үзгәртәчәк, biz анда макияж ясаячак, biz киендерәчәк, biz ничек үзгәртик аны, кайсы җирен үзгәртик, әйт әле. Волосы. Волосы, шәшен. Әйе. Шәше uzun, кисикме? Әйе. Ничек иттереп, каян? Моннан, ничек кирәк? Ондан. Шундан. Менә шуннан, Юк, моннан күрсәткән. Так, тагы нәрсә үзгәртергән? Вот күлмәкте надо поменять, он черный. Ул черный. Они дикие. Балаларга кара төс ошамый. Минеке ошымы, минем костюм? Шунды кирәгәйме ул? Балаларга ачык төсләр ошый. Ну, ярар, сөйләштек без синме? Сөйләштек, бер, Кәрим бишне бир. Дуслар, менә Альмирага игътибар белән карагыз. Аны исегездә калдырыгыз. Тагын бер тапкыр аның чәчләренә игътибар итегез, күзләренә, кашларына, тырнакларына. Иртәгә без аны матурлык салонына алып барабыз һәм профессионаллар командасы белән үзгәрешне башлап җибәрәбез. Biz men topshiruqqa kelgan har bir xotin qizni Qozonning eng zotli, qimmatli salonlarini olib boramiz. Ularni o'zgartirib bordik shin professionallarga g'ina ishonib topshiramiz. Men Gulnaz Safarova shaxsan o'zim de har giroinani, har obrazni jintiklab kuzatam. Chunki xotin qizil go'zal zot. Uni bordik osha bilirga kerak. G'umringizda birgina topqir bo'lsa-da, kunni o'zingizga bag'ishlag'iz. Bizning komanda sizga bu ishda yordam etarga hozir. Hozirgi vaqtda biz Искитка җирдә La Beauty матурлык салонында һәм безнең профессионаллар командасы инде үз эшләренә тотынырга әзер. Бүген безнең чәч хавас ролендә Зилә, сәлам. Сине яңа сезонда сәламлибез. Сине тапшыруда сәламлибез. Зилә Фәрхетдинова. Тапшыруның иң беренче чыгарылышларыннан башлап героиняларны матурлый. Бүген мин сиңа Альмираны әзерләдем. Ул 4 бала исе. Безнең инде эш көтәсен инде мин уйлап куйдым. Uzun, qalın, qara чәчле ул. Ләкин шуңа да карамастан, әйме, аңа үзенең яшен беренчектә биреп булмый. Биреп булмый, һәм дә инде менә аның видеосын караганда, мин аны инде кырысрактыр дип уйлаган. Ау шуңкыр йомшак, шуңкадәр Кебек күренә. Туктале, син башта якыннан таныш аның белән, әйме? Хәзер күреш син аның белән. Аннан соң син безгә үзеңнең хис кичерешләреңне әйтерсең ул нинди икәнлеген. Сәлам, Альмира. Исәнмесез? Син яңа килеп җиттек. Бу безнең парикмахерыбыз Зилә. Бу безнең героинябыз Альмира. Без күрәбез монда кара төс. Сез игътибар иттегезме? Чәчләр кара төскә буялган. Ну, кап-кара дип әйтеп булмый, ләкин монда краска бар.
Мында краска жиылган. Инде чечнең очларына нөмәтер тикшереп караганда да чечнең очлары Мен сезгә кеше Карарак. әйттем. Мин аэропортта күрдем дә, мен әйтем, чәчнең ахы теге аскы өлеше карарак булып тора. Кояш шулай төшәдер диде. Кояш шулай төшмәгән, краска җыелган. Күрәсезме, инде эффект барлыкка китерә ала икән, краска җыела. Белмәгән кеше чечен буятканда уйлый, мин тонирование гына ясатам дип, ләкин бу тонирование түгел, ул чеч буяу була. Чеч буявы очларга җыелып бара. Мәсәлән, яңа бу тамырларга ул яңа беренче булып ятса, монда инде ул 1 ята, 2 ята, 3 ята, 4, 5, монда инде 2 ел буялган, 2 ел эчендә инде монда чеч очлары каралган. Әйе, игътибар итегез әле, без чагыштырып карыйбыз, чәчнең тамырлары белән чәчнең учын чагыштырабыз һәм чынлап та учы карарак булып күренеп тора. Кояшта бигрәк тә сизелә, шуңа мин кичәңә игътибар иттем, күзем төште. Мин уйладым, күз алдыма китердем образны. Барыбер дә Альмира, сезнең буегыз кыскарак, име? Һәм чәч узун. Ничектер менә безгә үзгәргә килгәнсез икән, барыбер җиңеләйтеп җибәрәсе килә образны. Җиңеләйтеп һәм менә бу беләсезме, чәчләр бер узунлыкта. Күрәбез без алдан да бер узунлыкта, арттан да бер узунлыкта. Яңалык кертәсе. Ул стиль, ул стиль, ул классика бер узунлыкта булу. Ләкин без айрым бер шундый чәч киселеше белән ниндидер җиңеллек өстәп җибәрәсебез килә. Юк, без блондинка ясамыз, курыкмагыз. Юк, блондинка, мин Альмираны блондинка дип күз алдыма китерә алмыйм хәзер. Кем белә? Шуңа күрә Зиләнең нәрсә өстәвен, дуслар, сез үзегез, үз күзләрегез белән күзәтеп бара алырсыз. Зилә, калдырабыз сезне? Әйдәгез башлык инде. Әйдәгез башлык инде, озак сөйләштек, башлыйбыз. Альмирага караңгы төстәге чәч килешкәнлектән без кардинал үзгәрешләргә бармаска булдык. Бары тик образны авырайтып торган чәчнең аскы өлешендәге кара тоннан гына баш тарттык. Әлеге буяуны юып төшердек. Һәм образны тагы да ачып җибәрер өчен чәчкә буй-буй ачык төсләр өстәдек. Зилән, ничек сезнең хәлләрегез? Безнең әйбәт. Альмира, Барысы да уңышлы. Арыдыңмы? Юк. Юк, арымады. Без беләсезме, без эшлибез, ләкин сез, безнең геройларыбыз, тапшыруга килгәч ял итәргә тиеш. Шулай сез карамагыз, сез игътибар итмәгез камераларга. Без сезне бер процедурадан икенче процедурага менә алып йөрибез шулай итеп. Зилә, ничек үтте беренче этап? Яхшы. Кара төсне чыгара алдыңмы? Чыгара алдык. Дөресен әйткәндә, бик авыр, моны бары тик чәч хаваслар гына нинди зур эш икәнлеген әйтеп бирә алайм. Әйе, бик авыр эш. Бик авыр эш. Шуңа күрә күрсәтмибез, әлбәттә, төреп куйдык чәчләрне. Киттек массажга, Альмира? Альмира безнең Ирактан, Оренбургтан, ул самолетларга утырып килде, күпме юллар үтте. Гомумән бер хатын кызга да релакс процедура, массаж артык булмаячак. Рәхим ит, Альмира. Пилоид Гренада программасы буенча ләмне тирегә сылагач 90 минут тотарга кирәк. Бу программага 40 минутлык лимфодренаж массаж да керергә тиеш. Әлеге программа коры тирене тәрбияләү өчен интенсив дымландыруга корылган. Бу процедура төрле яшьле хатын-кызларга туры килә. Интенсив дымландыру тирене сулудан саклый, аминокислоталар, витаминнарга байыта. Тире матурлана, шомара, сәламәт төскә керә. Куллану өчен күрсәтмәләр: тиренең коры булуы, җирчыкланган, тонусын, төсен югалткан, кытыршы тире булу. Шулай гиперинсоляция һәм агрессив процедуралардан соң да әлеге программаны кулланырга тәкъдим ителә. Күрәсезме, безнең монда матурлык конвейеры. Героиня массаждан соң чәч хавас Зилә кулларына барып эләгә. Аннары аны чираттагы этап мейкап, профессиональ бизәндерү көтә. Оп! Сезгә Альмираны күрсәтмибез. Альмираны үзенә дә күрсәтмибез, чөнки көзгедән барып куйдык. Безнең визажистыбыз Альбина монда. Альбина, сәлам. Сәлам. Нәрсәләр эшләячәксең? Җиңелчә күндезге макияж ясыйбыз. Аның кашлары матур. Кашларын буямасак та. Кашларын буямасак та була. Җиңелчә генә иренең якты белән матур ал помада белән генә буйбыз. Һәм аннан соң без аны алып китәчәкбез киендергән да безнең стилистыбыз Лилия көтеп тора. Киендергәннән соң көзгене ачып, Альмирага үзен күрсәтәчәкбез һәм инде сезнең игътибарыгызга да
үзгәргән героинябызны тәкъдим итәргә әзер булачакбыз. Карыйбыз, күзәтәбез, эшлибез. Макияжга килгәндә табигый матурлыкны сызыкларга тырыштык. Нюд оттенкларга өстенлек бирдек. Әлеге макияжны телевизор караучы гүзәл затлар сез үзегез дә көндәлек тормышта куллана һәм эшли алачаксыз. Игътибар белән күзәтегез. Безнең командабыз Альмираны бизи торган арада, әйдәгез хәзер сүзне стилистыбыз Лилия Исмәгыйловага тапшырыйк. Ул үзенең киңәшләре белән бүлешер. Мин сезгә бүген шундый төсле костюмнардан торган образлар турында сөйләп китәсем килә. Күп кенә кешенең ялгыша дип әйтә алам, чөнки шундый костюмнарны сатып алган очракта алар шалбарны жакетны бергә генә кияләр. Ләкин мин сезгә инде бер микс күрсәтәсем килә. Мондый жакетлар эченнән нәрсә кияргә соң шушы ике якты төсне кушыр өчен. Әлбәттә инде безнең беренче башка килә ак төс. Монда безнең ак футболка яисә ак төстәге блузка, кара төстәге киемнәр шулай ук бик тә туры киләчәк. Безнең жакетларга, костюмнарга караганда һәрвакыт игътибарыбыз фурнитурага да төшәргә тиеш. Мәсәлән, бу очракта без кара төймәләр күрәбез. Кара төймәләр күрдекме? Кара аксессуарлар бар, туры киләчәк дигән сүз. Бәлки кара футболка яки кара водолазка да туры килер. Һәм кушып күрсәтәм дип әйткән идем сезгә. Бу образларны мин кушып күрсәтәм. Мәсәлән, алсу төс белән зәңгәр төс, ул төсләр туганнар дип атай алабыз. Чөнки безнең шундый модалы, стильле булып күренәсебез килсә, без ниндидер экспериментларга әзер булырга тиешбез. Һәм бу очракта мин, мәсәлән, киң билдән югары тора торган шалбар белән шундый матур гына жакетны бергә кушар идем. Ләкин бу очракта безнең өченче төс тә кирәк. Ул яисә жакетны кушылмасы булып тора торган шундый ук төстәге аяк киеме, яисә инде ниндидер зәңгәр аксессуар өстәргә тиеш булабыз без бу образга. Бер кашан да онытмагыз. Образда үч акцент ул һәрвакыт ниндидер шик бирә. Ул ниндидер әзгенә авырлык бирә, ләкин сез тагын да стильрәк һәм модалырак булып күренәчәксез. Бу очракта әлбәттә мондый матур кышкырып тора торган төсләрдән торган костюмнар һәр хатын кызның гардеробында булырга тиеш. Шуңа күрә һәрвакыт матур костюмнарга күзегез төшсен һәм үзегезне әлбәттә инде яратыгыз. Оренбург, Мәскәү, Казан маршруты. 4 бала әнисе Альмира Хачатрян. Һәм чын профессионаллар командасы белән без Аллага тапшырып, мин тапшыруның яңа сезонын башлап җибәрдек. Кисәбез, буйбыз, киендерәбез, көн дәвамында тапшыру төшерәбез. Безнең команда героиняга туры килгән, ә иң мөһиме көн саен куллана алырдай универсаль дөрес макияжның эшен бетерде. Героинябызга туры китереп, чәч төсе сайланылды. Тәҗрибәле чәч тарашы эшеннән соң чәчләрнең каралган, тәрбияләнгән икәне ерактан ук күренеп тора. Аларның структурасы нык һәм сәламәт күренә. Хәзер инде соңгы штрих образны булдырып, нукта куясы гына калды. Хөрмәтле тамашачылар, иң соңгы этап. Без фотостудияга килеп җиттек. Стилистыбыз героиняны киендерде һәм ул үзен өр-яңа образда хәзер үзгәргәннән соң беренче тапкыр әлеге көзгедән күрәчәк. Альмира, син әзерме? Әзер. Син куркасыңмы? Юк. Нинди хисләр? Менә син үзеңне Сюрприз. Сюрприз. Айя. Курыкмыйсың беренчедән дә. Нәрсә тоясың? Нинди синең прическаң, нинди синең мейкапың, нинди? Бөтенесе матур. Юнасна, если что, и все. Миңа ошый, бөтен нәрсә матур дип уйлый. Альмира, хәзер тикшерәбез, безнең төп максатыбыз Альмираның имиджын үзгәртү иде. 1, 2, 3. Бу кем? Чәчең? Атида. Нәрсә? Отидо. Атида. Шулай әйтәсез, димме? Атида, мин беренче тапкыр ишетәм. Бу супер дигән сүз инде, димме? Айя, менә дигән. Без сиңа төсләр истәп җибәрдек. Костюм белән генә түгел, чәч белән дә, чәч киселеше белән дә, гомумән стиль белән тулы образ барлыкка килде. Һәм ул икенче төрле гомумән.
Birinchi obraz bütün trendlarga javob bera turgan obraz. Ifpir Ivmir Rusha aytganda. Kunlar salqin bo'lganda botelyon ham vodolaska bilan da kiyirga mumkinlik beraligi kostyum. Almiraning ikkinchi obrazini taqdim etarga hozir biz sizga qaraymizmi? Qaraymiz. Zotli, zavqli ham elegant. Mana bu aksessuarlarni ko'rsataylik kameraga, ko'rsat tomoshachilarga. Mana bu aksessuarlar, ular haligi ko'lmakka bek to'g'ri kela, ham bu obrazni tog'ida bezab jibara. O'zingga nishik? Qayda tarta nidir? Motor yijlarga tartaba ko'lmak. Dengiz yo'ri bo'lib, hozir kechki oshga borasiz keladi. Ay. Svidaniyaga. Svidaniyaga. Almiraning bugun erining tug'an kuni boshlanib ketishi, hozir tungi soat 12da shunga. Mana degan variant Almira. Mening oshchiqroq chechlarim bu obrazga kelishadi deb o'ylayman. Очень нежный. Mana tufli bilan, aksessuarlar bilan kiysang, qo'ydir kishki oshqa da borga bo'la, bayramga da borga bo'laymi? Ham bo'lay ig'na o'ramda yurishga da mana degan variant. Ikkinchi obraz kulmakni konsert teatrlarga gina tugul, kundalik turmushda sviter, kardigan kabi jilli kiyimlar bilan da bezab kiyirga bo'la. Tusi yuzni oshatirgan tuz to'qimasi xotin qizning figurasini tog'ida ko'rkamroq ko'rsatashak. Almiraning uchinchi obrazi mana hozir do'stlar, Krasotka filmidan Julia Robertsni esingizga tushirsangiz, nima ishni ekanligini anglarsiz. Oshamiz. Bu stil g'adati kiyim tug'ilimi bu? Boshqa obrazlardan bekni ayrilib tura. Shunday vintaj stilida tugarak yoqqa o'zining e'tiborini jalb etib tura. Sen mening bilan minus 10 yosh. Birinchi endi 17 yoshlik qizi bor deb aytib bo'lmaysan turida. Almira Humman, sen ham Humman xotin qizlar, siz bizni qarovchilar esingizda qoldirig'iz. Bu kiyimni qo'ya kiyib bo'layin deb ularga yaramay. Mana kiyim bor ekan, uni kiyib borar yer u baribir topilashaq. Ham o'tigi to'g'ri keladi deb o'ylab turma. Bu obraz ul g'adatiy turmushga da bora, agar sen masalan o'xshasiz oyoq kiyim bilan kiysang, shuluk masalan krossovkalar bilan kiyib qo'yirgan mumkin, kedilar bilan, tufli bilan ul hatto kishki obrazga da bek to'g'ri keladi. Men bu obrazni Instagramdan bek ko'p ko'rdim. Modellarda o'zimga da kiyib qaraga. Tilagim bor edi. Ham kiyib qaradim da, shodi, motor. Tilagingiz bor ekan, to'g'izda kiyib qarag'iz. Tilak bo'lib qana, o'y, kishida motor deb qana qolmasin. Uchinchi obraz. Kindir to'qimalardan kiyimlar jaygi sezonda garderobning almashtirib bo'lmaslik bir ilishi. Natural to'qimalar, uzun shorti, zotli tuslar, shigilgan bluza shaharda kiyib yurishga, o'zingni zotli etib his etarga ideal variant. Eduard, Karim, kirigiz. Nishik, Karim? Shapsing. Ularning o'zlarini sen ishga aytding ali? Otida dedi o'zing ko'rgach. Eri kirdi. Shapski dedi. Men sen ko'zlaringda yosh ko'ram hatto. Emotsiyalar bu. Men bo'lur deb o'ylamag'aydim prям. Shumi? Shu super просто. Seksimi? Yangi xotin bilan begindek qiymanlab bersa. Edik bizning Totar ming'i 2014 festivalining laureati Shonkral Big Shab etib yaxshi etib jirli. Men seni shunday sog'indim. Bilasing mikan shuni? Oyni bulutlar qoplasa, tobarsın mikan yo'lini? Sen de şulay sağına kalsan, qarama jillerine, jır bulup kilip girermin, nas dolu yüreğine. Sen de şulay sağına kalsan, qarama jillerine,
Jır bulup kilip gelirmin Nas dolu yüreğine Aferin! Bütün operatorlar, bütün kişi mında studiyadagi sizge qo'l shaba. Mana shunday motor shashaklar beylamin әзерләдек bizning Min proyekti ismindən. Rahmet deb qabul etdingmi? Siz bek motor g'oyla. Siz bek motor g'oyla, subhanalloh, 4 bola tarbiyalilar. Yaxshi etib jirli, o'qitda, unda bilmayman, o'zlarining ishlarini olib boralar. Sizga har vaqt qarab suqlansinlar. Imidjing senga turmushingga indir yangilik istasin inshaalloh. Yangilik, chunki xotin qizga har vaqt o'zgarib turishga kerak. Almira borma aytir so'zing, seni qorilar, sen hozir senga qaragan kishilarga, yaqinlaringga, hatto bilganlarga, bilmaganlarga murojaat eta olasan. Хыялларыгыз тормышка ашсын. Хыялларга кирәк. 3 тапкыр язып, хат, 4-нчегә язып, китеп чакырдылар, килдем. Зур рәхмәт. Әлеге матур гаиләне Оренбургка кайтарып җибәрәбез. Хәерле юллар теләп. Дуслар, сез Мин тапшыруын карадыгыз. Мин Гөлнар Сәфәрова белән Яңа гасыр телеканалында. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз.